Луиза Янсуар. Перевод Вадима Муратханова. Читает Эльмира Иванян. Кешеләрдән җылы эзләр булса, кешеләрдән ерак бит икән. Йөрәк бит ул, тыпырчыныр, учларыңа кыста, көт икән. Уңга сулга чәчмә сагышыңны, чүбек итмәсеннәр зарыңны. Урла да кит, каф тавакларына, тик үзеңә насыйп ярыңны. Дала күкрәгендә учак тиргез, тирмә үзәгенә бишегер. Сиңа насыйп язмыш, тик синеке, ымыңны да хәтта ишетер. Ә кешеләр үз үлемен ашыттыра. Син дә шулар исәбендә, мин дә шулар. Җирдә безнең күләгәләр кисешсә дә, анда барбер ылагырбыз, сыңар. Шуңа сине эзлим җирдә, шуңа көтәм, шуңа син дә ут йотасың төннәр буе. Тик кешеләр җиңә алмый минлеген, кешеләрнең күләгәдән озын буе. Люди, держись как можно дальше от людей, когда захочется людским теплом согреться. Начнет метаться сердце, ты его сожми в руке. На то оно и сердце. На все 4 стороны тоску развеивай. Пусть злому языку не будет повода для болтовни досужей. Невесту укради и никого не слушай. Умчи ее за 3-9 земель, живи под сводами просторной юрты, повесь среди юрты колыбель. Кроме твоей судьбы невнятен никому ты. А люди любят смерть дразнить и приближать, и ты из их числа, и я не исключение. И мы порознь с тобой исчезнем в той земле, где наши иногда пересекались тени. Поэтому и жду, ищу тебя кругом. Поэтому и ты глаз не сомкнешь бессонных. А люди так горды, пока не грянул гром, длиной своих теней, прямых и непреклонных.